Боллар рәсемнәрендә киләчәк турында хыяллар. Зур үскәч малайлар һәм кызлар табиб, машина йөртүче, шештараш һәм космонавт булырга ниятли. Һәр һөнәрдә яхшы, кайсын телисең сайлап ал бәйгесенең җиңүчесе Эмиль Исхаков. Ул төзүче булырга хыяллана. Шуңа күрә рәсемнәрдә бу һөнәр иясенең авыр хезмәтен тасвирлаган. Ел буду шухать. Строителя. Хочу строить дома. Яшына карап бәйгедә җиңүчеләрне категорияларга бүлделәр. Аларның барысы да диярлек сәнгать мәктәбе укучылары. Киләчәктә кем булырга телисең дигән сорауга кичкенәләр бераз икеләнеп җавап бирсә дә, урта сыйныф укучылары инде күптән үз юнәлешен сайлап алган. После 11 я хочу стать архитектором. Строительный факультет. Я люблю рисовать, я люблю чертить. Рәсемнәр бәйгесен укучылар сарае мөгаллимнәре мәшгульлек үзәгенең квалификацияны үстерү регион ара агентлыгының бүгелмә филиалы белән берлектә оештырган. Аларның максаты уртак, балаларда кеше яшьтән эшче һөнәрләргә кызыксыну уятырга телиләр. Дети достаточно творчески подошли к работе над рисунками. В основном рисовали людей творческих профессий, если уже повторяюсь, да, то есть дрессировщики, ветеринары, врачи, учителя, парикмахеры, цветоводы, строители, космонавты, подводники, то есть вот самый широкий спектр профессий здесь представлен. Мы их не ограничивали в выборе, то есть дети достаточно много для своего возраста, каждый знает о той профессии, которую он рисовал. В общем-то, каждый рисовал свою мечту, получается. Бәйге нәтиҗәләре белән таныштыру тантанасында җиңүчеләрне генә котлап калмадылар. Балаларның барысына да дипломнар тапшырдылар.